Муса Жәлил, қызыл ромашка. Ертеңге таң нұрынан уянды ромашкалар. Елмайып, хәл сұрашып, күзге күз қараштылар. Назлады жел аларыны, тибрәтеп ақшукларын. Таң сипті үзләріне хуш исле саф шакларын. Шәшәкләр кәйефләнеп, жай гына селкенделәр. Һәм кинәт шуңа гәҗәп, бер яңа хәл күрделәр. Ерак түгел моңайып, утыра ромашка кызы. Тик шуклары ак түгел, кан шиккеле кып-кызыл. Ромашкалар бардак айылырылмый бер-береннән. Ничек була бер үзе ул кызылдан киенгән? Әйттеләр. Син сиңелкәй, ни күзгәрдең, ни эшләдең? Нидән кызыл шукларың, нидән ал сөт үсләрең? Әйтте кызыл ромашка. Төнлә минем яныма ятып батыр сугышчы атты душманнарына. Ул бер үзе сугышты, 15 кешегә каршы. Шигенмәде, тик танда яраланды кулбашы. Аның батыр алканы тамды минем шукларга. Минем кызыл күлмәгем бик ошады чулпанга. Егет китте, мин калдым. Канын саклап шугымда, көнде аны сагынып, балкыйм мин таң нурында.